Искиткеч матур, яшьлек таңының иң гүзәл бәйрәмен, балик булган көнен, 18 яшь тулган матур мизгелен бүген Яңа Терешка авылында гомер кичерүче батыр егет Ренат Шафеев каршылый. Аны онтылмаслык гүзәл мизгелләре белән әнисе Розалия Тәфиковна, әтисе Наил Камилевич, энесе Раил, әбисе Санкт-Петербург, Мәскәү һәм Яңа Зимница авылларыннан барча туганнары да котлыйлар. Тормышыбыз яме, картлыгыбызның гүзәл киләчәге, ышанычыбыз, терәгебез һәм нәсел дәвамчыбыз, балакаебыз Ренат. Бүген сиңа 18 яшь тула. Яшүсмер чагыңның соңгы елына кереп, балик булдың. Яктан карап күзәтәбез дә сиңа таң калабыз. Менә ничек шыбырдап уза кеше гомере икән. Асыл егет булып җитешеп, бар эшебездә дә иң олы ярдәмчебез булырга өлгердең. Йөрәгебез парәсе. Сиңа Раббым үзе саулыклы, озын гомер насыйп итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Без беләбез, син бик тырыш. Шуңа күрә ышанабыз, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын. Тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, матур гомер ит балакаебыз. Син әти-әниеңә дә, бар туганнарыңа да бик йомшак күңелле сабый. Көннәребез имин уза синең янәшәдә булуыңны сизсәк. Укуыңда уңышлар, тормышыңда бәхетләр телибез. Без сине бик яратабыз улыбыз. Кадерле балакаема, тулды инде 18. Үтсен иде бар гомере бәхеткә тулып, тигез. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккә безнең өчен кайгыртып, янып ярсый. Әти-әни, ни бар туган эзелеп сине ярата. Ринатның күз карашы җылылыгын тарата. Котлы булсын газиз улым, матур туган көннәрең. Имин узсын киләчәктә балакай гомерләрең. Кадерле Ренат, без якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезне шулай ук матур туган көнегез белән котлыйбыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Kütüplerle alasın, şotanlıklar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırlap biyip көңіл aşı, көңілнің şunday melle. Tuğan gün ul bulaklar, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ul bulaklar, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler.
Bar qalasın Tüleklerinin beylemin Tuğan günün beyremin Tuğan gün bulaklar Hem qanatlı tülekler Nasip bulsun Bəxtli kiləşəklər Tuğan gün bulaklar Hem qanatlı tülekler Nasip bulsun